Яңа ел төнендә Яңа ғасыр каналы белән бергә булыгыз, чөнки Яңа ғасырда иң кызыклы тапшырулар, җырлар һәм мюзикл булачак. Әлеге мюзикл турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Ул җырчы, актер Илгиз Хәсәншин. Хәерле көн. Хәерле көн, Илгиз. Әлеге мюзикл белән сезнең арагызда нинди элемтә бар, нинди катнашыгыз бар? Нинди катнашыгыз, шунда катнашкач төп кеше кирәк булса инде. Актер булып уйнадыгыз. Актер булып уйнадым. Төп героиня Әминә безнең кызчык кызыбызның кечкенә мин шуның абыйсы булып уйнадым инде. Һәм шулай ук Салават Миңнеханов белән Гүзәлемнең малайы булып. Салават әйтмешли, күптән көтелгән малай инде. Менә бу бит инде Хәситә дип атала. Хәситәнең нәрсә икәнен белә идеңме электә, әллә фильмнан соң гына ачыкландымы? Яшерен түгел, белмидем. Күргәнем бар иде мен ул бизәкне, аны ничек дөрес дип әйтергә инде. Ләкин аны Хәситә дип белмидем. Асылын әйе. Менә аны миңгә түгел күбесе белмәгәндер иде дөрес әйткәндә. Әлбәттә, этнографик әйбер. Менә фильмның үзендә төшү процессы ничегрәксең? Күңелле булдымы? Тагын төшәсе иде дигән тәэсирләр калдымы? Күңелле дә булды. Тагын төшәсе иде дигән теләктә, ниятте бәлки шакырлар белән или кичкенә рольгә дигән үтте. Чөнки теге әйтәләр турыслар съемочный день дип. Ничә икәнлеген санап бетергесез күп булды. Иң беренче шуны гына әйтә, иң беренче төшерә торган көн ул минем сценадам булды. Ул Дворец Единоборств көрәш сараенда Булат Мусин килде. Аны мин баштан уйнабрак кынадыр дип уйлаган идем инде. Мине күтәреп салмаслардыр дип шым көрәшә дип. Режиссер килгәндә Булатка, Булат менә ничек көрәшәсең, шулай көрәш дип өйрәтеп киткәндә, мине эләктереп алу булды, күтәреп торып салды да таралдым. Шунда бер ярты сәгать җыеп алдылар булай итеп. Әле бер 2-3 көн китә алмадым, әйтәм, әле яры көрәш китмәгәнмен, узак киреп булмаса иде. Күңелле булды, төрле чакларда булды. Иртәнге 5нче яртыхәллектә шырда күперне каплап, суыкта тиз генә җылынабыз да машина чыгып төшәбез дә киридән керәбез. Яңадан көрәшкә кайтсак, анда бит әле дубльләр берничә, бер генә салып эш беткән. Бер генә бетми шулай. Аның баштан бер ягыннан салалар, икенче яктан салалар. Әйтәм, шул бер салганда бер чырып булмый. Инде бераздан әйтәм, ятып кына торам, Булат кына селкенсен инде. Моңа кадәр көрәшкәнегез булмаган иде. Моңа кадәр бер 10 яшьләрдә микән иде, бер дус егет белән сөйләшеп чыккан идек. Әйтәм, әйдә икебез дә чыгабыз. Мин сине күтәреп салам. Сиңа да бүләге булыр. Сиңа да бүләге. Менә шул бердән бер чыктым да, җиңеп киттем мин сразу көрәштән. Шуның белән төгәлләндеңме? Шуның белән төгәлләнде көрәш. Булай съемкаларга килгәндә, минем өчен зур бу ачыш, булай зур клипта төшкәнем бар иде, ләкин монда киноларда төшкәнем юк. Кызык булды. Үзегез җырладыгызмы соң? Үзебез дә җырладык. Чөнки монда миңа аңлаттылар, монда актерлар юк, бөтенесе җырчылар. Җырчылар катнашындагы сериал инде. Жанрның икән таләбе шундый мюзикл булгач, әлбәттә шулай була. Ничек яңа елларга санаулы көннәр генә калып бара? Әзерләнәсезме? Нишләргә җыенасыз? Яңа ғасыр каналын карарга җыенасызмы? Яңа ғасыр каналы белән йокларга җыенабыз инде, менә көтеп торабыз инде төзесем төзелеп белән. Үзем дә туганнары да, якыннары да яңа елны каршыларга дип менә урамга чыгып йөреп булмый. Менә теге кеше әзгәнә йөреп туйгачрак төнләрәк чыгып йөрим инде мин. Югыйсә гел бөк әле аның кичкәгәлек эштә көтәбез инде, яңа ел көтәбез, тәмам көтәбез. Сез дә көтәсездер инде. Әлбәттә инде. Кызыклы вакыт бит инде ул яңа ел. Мәшәкате. 2023 ел, ул календарь буенча Куян елы. Шуңа күрә Куян шикелле посып куркып утырасы түгел, нәрсәдер эшләргә кирәк бит инде, алга таба иҗат планнары нинди? İcat planları, İldar abi, nişik deyip aytayım indi. Planlar zor. Мен монда әле кашан бер октябрь, ноябрьдә гына булып киткән идем Болгар радиосының концертларына. Барам дип сөйләп инде. Шуңа күрә планнар бик зур, барып кына килеп кенә чыксын инде. Килеп чыккач бер сөйләшәбез әле тагын бер күреш, Алла бирсә, исән булып, күкләребез, иләребез, күңелләребез тыныч булсын. Иң мөһиме шул. Планнар зур. Әмма нәтиҗәләргә килгәндә 2022 ел үтеп китте дип әйтәбез инде. Берничә көн генә калып бара. Менә сез канәгатьме әлеге елдан? Телисе эшләрегезне эшләп бетердегезме? Мин үземнән шәхсән бер кашына канәгать түгел. Булай, Аллага шөкер итеп яшим. Булганы белән шатланып, Аллага өмет итеп, әле камиллекнең шиге юк, эшләргә үз өстендә дә, булай да әле эшләр күп дигән. Шулай булсын. Берәр театрга чакырсалар барыр идегезме? Театрга чакырсалар дип чакырганнар иде инде. Мин 2000дә барып җитәлмәдем дигән. Кариф театрына Ренат абый чакырган иде үзенә ул вакытта, чөнки мин анарда укыган идем, ассистентура стажировка дигән белемне үткән идем.
Нишләп шулай килеп чыкты? Ассистентураны укыгач, Мәдәният һәм сәнгать университетында әле мин 1 елга якын укытып алдым актер осталыгы дәресләрен. Шуңа күрә шуның белән ничектер юлларны ителде инде. Кесешмәде. Үзегездә укытучыда булгачтын театр карагач итен түгелме? Һәрбер кешенең хаталарын күреп, менә монсын булай эшләргә ярамый дип. Ана бит әле ул актерның хатасын күрер өчен син бит ул актердан әле 1000 тапкыр әйбәтрәк булырга тиешсең бит әле. Үземдә карап кына өйрәнеп кереп утырам бит. Күренгәлен кайбер әйберләрне гади тамашачы күрмән булса да, барыбер сизелә нидер хатаны, актер бит ул хатасын күрсәтергә тиеш түгел. Ләкин барыбер сизәсең инде. Булайрак алдырып китте икән, тегеләй алып китте икән дип карап өйрәнеп утырам. Безнең телевизор карый алмаганыбыз кебек. Менә без телевизор караганда һәр вакыт бу сүзне ничек әйтә икән, тегесе ничек әйтә икән дип. Әйтәм икән, гомумән әйтәм. Карыйбыз, гомумән әйтәм икән дип. Илгиз, менә бөтенебез бит инде могҗиза көтә, яңа елдан бүләкләр көтәбез. Теге кыш бабай булмаса да аңа нәрсәдә ышанабыз. Сез яңа елдан нәрсәләр көтәсез, нинди бүләк көтәсез яңгытларыгыздан? Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең экраннарда күргән QR-кодлар аша күреп, социаль челтәрләребезгә язылып тыңлый алачаксыз. Без исә Илгиз Хәсәншин белән саубуллашабыз. Аңа иҗади уңышлар, яңа елның яңа сөенечләр алып килүен теләп калабыз. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Тапшыруыбызны дәвам